Үзгәреш дип әйтим икән инде безнең интерактивлык. Газетабызда QR-кодлар да күп хәзер. Һәрбер язма астында диярлек QR-код. Шушы язманың QR-кодына басып, инде кирип китеп, карап була әлеге язманың язмадагы язылган әйберләрне видеода да карап була. Газетаны укуганда түгел инде, хәтта укыган өстенә видео форматта да әверелә дә буенчыктырдагы могҗизави рәвешкә килә инде. Видео форматта, аудио форматта бар, әкиятләрне шулай ук безнең 8нче полосадагы әкиятләр һәм ниләр башваткычлар була инде. Шушы әкиятләрне дә без аудио рәвештә инде балалар тыңлый алалар. QR-код аша кирип. Көмеш кыңгырауның аудиториясы турында сөйләш алыйк әле. Аудитория ул балалар гынамы, әллә өлкәннәр дәме, урта буындамы, кемнәр? Көмеш кыңгырауга укучы балалар гына яза. Бу инде мәктәп балалары. Язучылар. Язучылар. Шуны дөрес аңларга кирәк. Язылучылар түгел, язучылар. Язучылар мәктәп балалары гына. Бу алар белән без даими рәвештә сөйләшеп торабыз, аралашып торабыз. Безнең WhatsApp төркеме оештырып җибәрдек балалар белән бергә. Монда 120дән артык бала. Алар барысы да безнең Татарстан Республикасының төрле районнарында, шәһәрләрендә яшиләр. Без алар белән һәр даим аралашып торабыз. Алар төрле темалар тәкъдим итәләр безгә. Үзләре һәр көнне котлыйлар, туган көннәре белән бер-берсен котлашалар. Гомумән монда алар шушы WhatsApp төркемендә бик татарча гына аралашалар. Һәм яңадан-яңа темалар тәкъдим итәләр. Бик кызыклы әңгәмәләр барлыкка килә. Әмма Инзилә белән Руслан да